Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Халкыбызда шундый әйтем бар: 10 тапкыр ишеткенчә, 1 тапкыр күрү хәерлерәк. Biz бүген сезгә, хөрмәтле дуслар, ансамблебезнең тарихын кыскача гына булса да, экранда һәм рәсемдә күрсәтеп үтәргә булдык. Сез инде күп кенә күңелегездә урын алган артистларны күрерсез, ә аларның кайберәүләре безнең арабызда да юк. Алар безнең күңелләребездә тирән эз калдырып, фани дөньяга күчтеләр. Көннәрнең берендә яшь инженер Илгиз бер татар туена килеп эләгә. Туйны матур итеп яшь кенә егет Шамил Саттаров алып бара. Шамил матур итеп сөйли, гөрләтеп гармунда да уйнап җибәрә. Тәнәфестә Илгиз Шамил янына килеп танышып китә. Бу инде ансамбль оештыру турында фикерләшү, шул инде ансамбль тууның беренче мизгелләре. Ялкынлы яшьлеккә нигез салучы каһарман егетләребез, студентлар Шамил Саттаров, Мидхат Галимуллин һәм инженерлар Илгиз Калючев, Камил Шамкаев, Әхмәт Нафигин. 70-нче елларда ансамбль оешкан вакыттагы буынның активлыгы югары булды. Җырларга да, биергә дә теләүчеләре бик күпләр иде. Алардан мәрхүм Альберт Гаязов көчле бию төркеме оештырды. Әлфия Гиниатуллина зур хор һәм инструменталь төркем оештырып җибәрде. Сәнгать җанлы, кыю йөрәкле яшьләрнең тырышлыгы нигезендә башланган 5-6 кешедән торган бу төркем 5-6 ел эчендә 60 кешене туплаган җыр, бию һәм шигърият ансамбле булып үсеп җитә. Аның составында 30лап кешедән торган хор, 12ләп пар биюче, инструменталь оркестр һәм нәфис сүз төркеме гөрләтеп эшли башлыйлар. Нәфис сүз юмор өлкәсендә нигезне талантлы егетләребез Рафкат Фариддинов, Исмагыйль Мустафин һәм унган кызларыбыз Рамиля Гилязетдинова, Рәсимә Бикбаева салдылар һәм киләчәктә бу жанрларны Фәридә Зиннатуллина, Наиля Багауддинова Сабирҗанова, Римма Гибадуллина Шагитова, Розалия Абзалиева дәвам иттеләр.
Кайнап чыккан шигъри юлларымны багышлыйм мин сиңа яшьлегем. Юлларында гел кояш балкасын, алга атла минем яшьлегем. Уңыш телим сиңа ялкынлы яшьлек, зур тарихлы изге эшеңдә. Үз халкыңа тугрылыклы булсын, файда тисен һәрбер кешегә. Дөньядасың нинди зур бәхет бар, тормышыңнан канәгать калудан. Изге эшләр эшләп, якты йөз күрсәтеп, кешеләрдән рәхмәт алудан. Бу шигъри юллар ансамблебез белән бергә 70-нче елларда туган, аның авторы Теплый стан егете Исмагыйль Мустафин. Ансамблебезнең гармунчылар, баянчылар арасында иң ысталары Рафик Абдеев, Зинатулла Ягафаров, Наил Нурмухаметов, Рөстәм Валеев, Мидхат Аминов, Идеал Галяутдинов, Рамиль Батыршин, Мидхат Фархетдинов, Фуат Хабибуллин, Камиль Галимов, Радик Газизов. Скрипкада, мандолина, кашыкларда виртуоз Абдулла ага Маев уйнады. Оригиналь жанр, иллюзия, фокуслар өлкәсендә Әнвәр һәм Рәшид Гизатуллиннар, Рияз Алтынбаев зур уңышларга ирештеләр. Ансамбль 7 ел дәврендә тырышып эшләгән эшенә 1977 елны зур бәя бирелә. Ул җыр, бию, шигърият халык ансамблена исеменә лаек була. Бу уңышка өлкә күләмендә оештырылган авторитетлы комиссия дөрес бәя бирә. Ялкынлы яшьлек, халык җыр, бию һәм шигърият ансамбле халык исеменә лаек була. Һәм инде 45 ел шул исемне һәр 3 ел раслап, үзендә саклап килә. Халык исеме ансамбльга бирелгәч, бу инде коллективка түләүле концертлар кую рөхсәте бирелде дигән сүз. Коллектив үзен зур тематик программалар өстендә эшләүдә сынап карый. Бу чорда ул Татарстан язучылар һәм композиторлар оешмалары белән элемтәләр урнаштыра. Бу инде Куйбышев, Тольятти шәһәрләрендә беренче тапкыр зур әдәби музыкаль кичәләр оештыру мөмкинлеген тудыра. Куйбышевка ансамбль чакыруы буенча күп кенә язучылар, шагирләр, композиторлар килә башлый. Ансамблебезнең 10-15 еллык юбилейлары гөрләп уздылар. Куйбышев өлкәсендә һәм күп кенә күрше өлкәләрендә яшәүче милләттәшләребез ялкынлы яшьлекне таныдылар, яраттылар, хөрмәтләделәр. Хәзер инде Казанга барып күренәсе килә башлады. Бу бик тә җаваплы адым буласын без бик яхшы аңлый идек. Ниһаять, 85-нче елны ансамблебез тормышында булган 2 зур вакыйга бу максатны якынайттылар. Ялкынлы яшьлек Бөек Ватан сугышында җиңүнең 40 еллыгы уңае белән оештырылган Бөтен Союз смотрының финалына чыгып, лауреат исемен яулады. Ансамблебезнең җитәкчесе Илгиз абый Кәлүшев техник фәннәр кандидаты диссертациясын яклап чыкты. Диссертацияның җитәкчесе Илгиз абыйны фәнни эш юнәлешен бик тә перспективалы икәнлеген һәм бу эшне 5-6 ел эчендә докторлык дәрәҗәсенә үстереп җиткерү мөмкинлеген күрсәтте.
Бу очракта әлбәттә ансамбльне ташларга туры килә иде. Әмма ләкин ансамбль үзенә ныграк тартты һәм ул ялкынлы яшьлектә калды. Илгиз абый җиң сызганып Казан гастрольләрен оештыру эшенә чумды һәм 2 елдан соң 1987 елда шул максатка ирештек. Ансамбль Казанның 2 зур дворецында кичләрен концертлар бирә, ә көндезен Илгиз абый диктор ролен өстенә алып, Казан телестудиясендә бер дә репетицияләрсез камера алдында 1 сәгатьлек чыгыш ясый. Казан телестудиясы тарихында мондый хәл беренче тапкыр була. Казан тамашачысы программабызны сокланып исе китеп кабул итә. Менә аларның кайберләрнең фикерләре. Ансамбльнең программасы тирән уйланып төзелгән. Коллективның музыкаль культурасы югары. Бату Мулюков, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор. Илгиз Кәлүчевнең фидакарлыгына сакланам. Шундый зур ансамбль оештыру күп кешегә бирелми. Аның өчен иң элек татар сәнгатен фидакарлык белән яратырга кирәк. Мусагит Хабибуллин, Габдулла Тукай исемендәге премиясе язучы. Ялкынлы яшьлекнең концертында күңел яшәрә. Гөлшат Зәйнәшева, шагирә. Менә шулай уйнап килеп, тигез генә аккан тормышны үзгәртеп кору сәясәте үзгәртте дә куйды. Ансамбль артистлары ачтан үлмәс өчен төрле якка таралып, икешәр-ичәр эшкә урнаштылар һәм җан асрау мәшәкате белән мәшгуль булдылар. Ләкин дә ансамбльгә яңа яшәү энергиясен Татарстан президенты Минтимир Шаймиев бирде, дип әйтәсе килә. Ул 1992 елны беренче бөтен дөнья татар конгрессындагы чыгышында мондый фикерне әйтә. Безнең сәнгатебез Татарстанда гына түгел, күп коллективларыбызның тырышлыгы аркасында Россиянең башка төбәкләрендә дә сакланды. Һәм ул беренче булып Самараның ялкынлы яшьлеген искә ала. Конгресс эшендә катнашкан Илгиз Кәлүч Казаннан канатланып кайта һәм йөгереп Вазыйх Мухаммедшинга бара. Конгресста күргәннәрен, ишеткәннәрен сөйли, ә Вазыйх әфәнде тагын да куанычлырак сүз әйтә. Бар, яңа программаларың өстендә эшлә. Мин исән чакта ялкынлы яшьлек үлмәс. Бу инде ансамблебезнең яңадан тууы иде. 93-нче, 94-нче, 95-нче елларда ялкынлы яшьлекнең гастрольләре Чаллыда, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта узалар. Юл чыгышларын Вазыйх Мухаммедшин һәм Дания Вагапова күтәрәләр. 20-нче гасыр ахырында һәм 21-нче гасыр башында ялкынлы яшьлекнең гастрольләре һич изелгәне юк. Алар Оренбург, Саратов, Ульян, Пенза өлкәләрендә, Уральск, Казан шәһәрләрендә узды. Нче елның башында ялкынлы яшьлек ансамбле Казанның атаклы Галиаскар Камал театрында чираттагы 2-нче гастрольне оештыра. Шул концертны караганнарның фикерләре. Самар дусларым өчен шатмын. Казан ул профессионал артистлар мәйданчыгы, ләкин дә Самар үзешчәннәре Казанның таләпчән тамашачысына да үзләренең дәртле биюләре, моңлы киләре белән сакландырдылар. Коллективка алук рәхмәтемне әйтәм. Илгиз Кәлүч туплаган сәнгать җанлы коллектив батырлык эшли.
Атаклы драматург, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Туфан Миннуллин. Мин Башкортстанда татарлар күп яшәгән төбәктә дә татар булып яшәүнең авырлыкларын татыган кеше. Шундый заманда Самарада үз-үзен булып калу гына түгел, барлыгын, асылын дөньяга күтәреп күрсәтә алу милләтнең иң олуг вазифасыдыр. Әгәр һәр төбәктә яшәүче милләттәшләребез шулай эшләп, яши алса һәм ялкынлы яшьлекләрен тапса, татар һәрбер төбәктә кабыначак. Дәүләтебезгә кайтырга безгә нәкъ шул кирәк. Сезгә иҗади уңышлар, илаһи биеклекләр телим. Нәҗибә Сафина, Мәдәни җомга газетасы. Еллар агышында ансамбль аша күп кенә талантлы яшьләр иҗади заряд туплап, аны профессия дәрәҗәсенә җиткерәләр. Менә алар: Рамил Батыршин, Рөстәм Валеев, Рашид Гизатуллин, Тальгат Хайруллов, Роза Рахматуллова, Гүзәл Курмаева, Гүзәлия Сафина. Тормыш һаман алга тәгәри. 2010 елда ансамбльнең 40 еллык юбилее да үтеп китә. Коллективыбызның иҗади тормышы дәвам итә. 2013 елда без Россиянең Идел буе халыкларының фестивалендә катнашып, аның финалына чыктык һәм беренче урынны яуладык. Шул ук елны ялкынлы яшьлек Татарстан Мәдәният министрлыгының грантларын отып, өлкәбезнең шәһәрләрендә, авылларында зур гастрольләр оештырды һәм тамашачының рәхмәтләрен яулады. – 2014 елны ансамблебезнең алыштыргысыз җитәкчесе Илгиз абый Колючевка Самар өлкәсенең халык артисты дигән мактаулы исем бирелә. Аны губернаторыбыз Николай Иванович Меркушкин Халыклар берлеге көнендә тантаналы җыелышта 1000 аудитория алдында үзе тапшыра. Ялкынлы яшьлек ул, бүгенге гүзәллекне саклап баручы, Рәсәй күләмендә бердән-бер күп жанрлы, үзешчән ансамбль булып кала бирә. Туганнар. Йедәтмәсен әҗәл юраучылар, без булганбыз, бар без булачакбыз, үзебезнең җырыбызны җырлап, тарихыбыз арбасында барачакбыз. Күкрәк суга торган минлеккә, әмма һич кайчанда бирелмәбез. Табынырбыз татар илендәге татулыклар белән иминлеккә.